Hayırlı kеш, эфирда яңалыклар, студияда мен Римма Авзалова. Бүгінгі шығарылышта. Экология гектан чиста продукция, арзан бәяләр. Мөслим ярминкәсеннән безнең репортаж. Өстәмә белемгә өстән карамыйк. Мәгариф хезмәткәрләре түгәрәкләр эшчәнлегенә бәя бирә. Мөмкинлекләр шикле, ихтыяр көче зур. Инвалидлар 10 көнлеге журналистлар күзлегеннән. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Узган атнада үзара салым җыю буенча халык җыеннары үтте. Быел пандемияга бәйле референдумнар уздырылмады. Авыл җирлекләрендә халык җыеннары бер этапта оештырылды. Район үзәгендә җыеннар 28 этапта узды. Тулырак Лилия Шәймиева репортажында. Халык үзенә уңайлы вакытта һәм уңайлы урынга барып тавыш бирде. Әйтергә кирәк, райондашларыбыз җыеннарда активлык күрсәтте. Халыкның яшәешебез, киләчәгебез өчен битараф булмавын күрү үзе зур сөенеч. Хәбәрбез күреп торабыз, мөслимнең алга табырганын, мөслимнең үзгәргәнен, мөслимнең халыкның яшәешен Аллага шөкер. Аллага шөкер дип яшәргә кирәк, Аллага шөкер яшибез. Нәрсә дип әйтим, менә бөтен эшләгән эшебез үзебез өчен. Мөслимебезне хәзер танырлык та түгел, шул кадәр матурайды. Шаккатмада читтән килгән кунаклар да шаккатып китәләр, аларны без ак буена да төшәбез, алып барыр, күрсәтер җирләребез күп, музейларыбыз бар, паркларыбыз бар, кешедән ким хур яшәмибез, Аллага шөкер. Райондашларыбыз бик актив. Буңа инде безнең дәлил буларак бәйрәм ярминкәсе дә бик яхшы тәэсир итте. Халык йөри, актив катнаша. Рәхмәт аларга, шулай итеп битараф булмаганнарына. Җыеннарда 18 яшы тулган Мөслим районда теркәлгән һәркемгә катнашу мөмкинлеге тудырылды. Һәр җыенда беркетмә тутырылып, һәр кайсы буенча аерым карарлар кабул ителде. Үзара салым җыю буенча җыелыш булды, Вырышмыш авылында. Халык бердәм рәвештә 700 сумны бирергә булдылар. Авырту кешеләргә эскерткә бар инде, алар да була диделәр. Эшләрне бик әйбәт эшләр, авыллар матур. Безнең районыбыз бик матур, бик чиста. Даже вот в сравнении с другими городами красивее, лучше. Мы, конечно, благодарны главе муниципального района Муслюмова. Халыктан җыелган үзара салымны җирле әһәмияттәге мәсьәләләрне хәл итүгә юнәлтәчәкләр. Авыл халкын борчыган проблемаларны чишүдә үзара салымның ярдәме зур. Моны һәрберебез аңласын иде. Җыелган акча да, башкарылган эш тә үзебез өчен. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Мөслимнең үзәк урамында ярминкә гөрләде. Ярминкәдә авыл хуҗалыгы продукциясе, көнкүреш товарлары тәкъдим ителде. Авыл хуҗалыгы формированиелары, шәхси хуҗалыклар үзләре җитештергән продукция белән сәүдә итте. Яршалла, Алабуга шәһәрләреннән дә сәүдәгәрләр килгән иде. Ярминкәдә ит күп сатылды. От, сыер, сарык, куян ите, каз һәм үрдәк түшкәләре сатылган сәүдә нокталары сатып алучылардан бушамады. Тойгылдыдан Мөдәррис Калимуллинның сөт, каймак һәм башка сөт эшләмәләрен, Фаиза җитештерү кооперативының майын шәһәргә күчтәнешкә алып китүчеләр дә аз булмагандыр. Фаиза кызлары бу ярминкәдә дә мөслимнәрне һәм кайткан кунакларны кайнар чәй һәм коймак, тәм-том белән сыйлады. Фаиза кооперативы һәр ярминкәдә ак май алып чыга сатарга. Шулай ук халыкны җылы чәй һәм коймак белән сыйлыйбыз. Халык бик канәгать. Ел сайын шушы көзге ярминкәләрне бик теләп көтеп алабыз һәм үзебезгә кирәкле яракларны кышлыкка алып калырга тырышабыз. Менә бик теләп каз майы, казның ичи башларын теләп алып куябыз инде, сөт продукцияларын. Шуңа мондый ярмаркалар ешрак оешса да бик яхшы булыр иде район халкына да. Без менә итләр алдык, җимешләр алдык, колбасалар алдык, барсын да алдык. Зур рәхмәт моны оештыручыларга. Шундай күңелле, музыкалар уйнап тора, погодасы шундый дәһәр. Бик әйбәт оештырылган, рәхмәт. Халкыбыз өчен авыл җирлегендәге тырышкан халыкның бәйрәме. Чөнки алар бүген үзләренең җитештергән ризыкларын кулланып, сатуга чыгарып, аның хөрмәтен күрәләр, бәясен беләләр. Ярминкәдә балык сатучылар да булды. Район үзешчәннәре каз өмәсе күренешен күрсәттеләр. Аны карап апа-абыйлар еракта калган яшьлек елларына сәяхәт ясагандыр. Илфират Зәйниев, Гүзәл Галиеваның дәртле җырлары бәйрәмгә тагын бер ям өстәде. Ярминкәдән һәркем үзенә бетмәс энергия, дәрт-дарман алып киткәндер. Мондый ярминкәләр ешрак булсын иде. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.
Инвалидлар 10 көнлеге бара. 10 көнлек кысаларында хәйрия марафоны үткәрү матур традициягә әйләнде. Марафон һәм 10 көнлек кысаларында узучы башка чаралар турында алдагы сюжетта. Без бергә хәйрия марафоны мөмкинлекләре шикле райондашларыбызга ярдәм йөзеннән оештырыла. Марафонда оешма предприятие коллективлары да, аерым гражданнар да катнашты. Һәркем булдыра алганча ярдәм күрсәтте. Инвалидлар 10 көнлегенә багышланган акция уза. Республика күләм районыбызда дәүләт тарафыннан бик күп ярдәмнәр оештыра, әмма дә ләкин күңел җылысын, игътибарыбызны үзебез бирергә тиеш. Районыбызда инде 10 еллардан артык хәйриячелек хәрәкәте бара. Аңынча да баргандыр билгеле, ләкин менә махсус марафоннар үткәрү юлы белән хәйриячелек хәрәкәте дәвам иттерелә. Менә шушында безнең оешма предприятиедә эшләүчеләр генә түгел, аларның җитәкчеләре генә түгел, аерым гражданнарның да катнашуы җәмгыятьнең җиткерлеккәнлеген күрсәтә дип уйлыйм мин. Марафонда катнаша алмаган райондашларыбыз социаль яклау бүлегенә мөрәҗәгать итә ала. Марафон барышында инвалидларның кул эшләрен сату күргәзмәсе дә эшләде. Сатудан кергән акча мөмкинлекләре шикле гражданнарның үзләренә тапшырылды. Безнең инде класс сәгатьләрдән башлана ул декада. Әлбәттә без инде бүтән елларны әле нәше үзебезнең ветераннар белән очрашулар оештырыйк. Быел инде бу авыррак булгачтыр инде без инде күбрәк онлайн форматта сөйләшәбез инде. Нокытларга йөрибез инде, ярдәм итәргә йөрибез. Тимур движениесе безнең туктап тормый беренчедән, икенчедән инде менә без ярминкәләр үткәрәбез шушы көннәрдә. Biz үзебез Бердәм Россия сәяси партиясе исеменнән бүген үз көчебездән килгәнчә шушы авыр хәлдәге ярдәмгә мохтаҗ райондашларыбызга ярдәм итәргә теләп алындык. Шулай ук әле кичәгенә дә без тумыштан инвалид булган үзебезнең авылдашыбыз Алмаз Хайберрахмановка ярдәм күрсәттек. Мондый ярдәм бер генә көнлек булмасын иде, ел дәвамында барсын иде. 10 көнлек кысаларында җәмәгать мунчасы инвалидларга бушлай хезмәт күрсәтә. Кинотеатрда фильмнар бушлай күрсәтелә. Мәктәпләрдә тормыш дәресләре, игелек темасына сыйныф сәгатьләре үтә. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Язмыш сынаулары һәркемгә дә тигез бүленмәгән. Кайберәүләр сәламәтлегенең кадерен белмичә үзләренә зыян сала. Икенчеләр авыруларга сер бирмичә яшәргә тырыша. Шундыйларның берсе Илдар Галимов белән таныштырырбыз. Сәламәтлек мөмкинлекләре шикле булса да, күпләр кызыгарлык итеп яши белә ул. Илдар Галимов дөньяга 4 саны сәламәт бала булып аваз сала. Елмаюдан йөзе балкыган сабый әти-әнисенең иң зур сөенече була. Ләкин кичкенә вакытта солгын тиеп бик еш авырый Илдар. Бер яше тулганча ничә ай вакытта әле бит ул эт тавышын күрә икән, эт тавышы әйтә, машинага утыра икән, машина йөрткән тавышлар килә, машинка кырына торган машинка ала. Аны битеннән йөртеп итеп шулай дип тавыш бирә торган иде. Шул бер яше тулганда инде, ширләп аерсалар белән күп ширләде инде. 6 яшенә кадәр Илдар Казандагы махсус бакча интернатка йөри. Аннан соң Бөгелмә шәһәрендәге начар ишетүче балалар өчен интернат мәктәптә укуын дәвам итә. 20 яше тулгач Бөгелмәдән Илдар да әнисе янына Мөслимгә кайтып төшә. Кайту белән Мөслим хуҗалыгара төзелеш оешмасына ярдәмче эшче булып урнаша. Соңыннан үз тырышлыгы белән кирпич салырга өйрәнә. Вакыты җиткәч оста ташчыга әйләнә. Әйтәләр дә бик тырыш малаең, бик тырыш, мәйтәм үзем ашаган дим инде. Үзем шундый үҗәт яшьтән шулай үҗәт инде мин. Малай да үземә карап үҗәт үземнеке булсын дип, даже менә ярдәм дә сорамады ул бер кешедән дәген. Илдар сыман үҗәт, тырыш, тынгысыз кешеләр арабызда бик сирәк. Эшне исем өчен түгел, булсынга дип эшли. Үз тырышлыгы белән 2 катлы йорт җиткереп ята. Илдарның тормыш иптәше Александра табиб-педиатр, Ульяновск шәһәре кызы. Алар уртак танышлар аша танышканнар. Гаилә корып 6 ел матур гомер кичерә алар. Кызлары Әминәгә 4, Заринага 2 яшь. Что мы достигли все, что мы имеем, благодаря Господу. Мы христиане, верим в Иисуса Христа как нашего Спасителя, и все, что мы имеем, это благодаря Ему. Әтиләрен өйдә бик сирәк күргән балаларга әтиләре кунак кебек кенә. Гаиләсе бөтен булсын, җитеш дөньяда яшәсен дип көчен җирләми эшләгән һәм яшәгән Илдар кебек ир-егетләр гаиләнең ныклы тоткалары. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Узган җомгада һәр мәктәптә тормыш дәресләре үтте. Тормыш дәресләренең темасы мөмкинлекләре шикле гражданнарга ярдәм итүгә, игелек кылуга бәйле иде. Баланлы мәктәбендә үткән тормыш дәресендә безнең иҗат төркеме дә катнашты. Мәктәп ремонттан соң беренче тапкыр кунаклар кабул итте. Безнең бүгенге класс сәгатенең темасы
Шәфкатьлелек бизи кешене. Шәфкатьлелек бизи кешене. Тормыш дәресе шундый исем астында үтте. Балалар шәфкатьлелек темасына видеоролик карадылар. Мәрхәмәтлелекнең бәхет өчен нигез булып торуын ачыкладылар. Төп максат иде укучыларга чынлап да аларның михрибанлык сыйфатларын, шәфкатьлелек, кешелеклек сыйфатларын, киң күңеллек сыйфатларын тәрбияләү һәм бу укучыларда чынлап да үзенең иленә, үзенең туган теленә, үзенең ватанына, әти-әнисенә, әби-бабасына, хайваннарга карата шәфкатьлек сыйфатларын тәрбияли алдыкмы, шушыны күрсәтү иде. Мен бу дәрестән алдым үземә шәфкатьлек, ул кешегә иң мөһимле билге булып тора. Бәхетле булырга кирәк кешеләргә. Без бу дәрестә ничек өлкәннәргә булышырга, үзебездән бәләкәйләрне рәнҗетмәскә булышырга өйрәндек. Баланлы 9 еллык мәктәп, биредә 28 бала белем ала. Иң зур сыйныф 6 һәм 9 класслар. Әлеге сыйныфларда 6 бала укый. 8 сыйныфта бары бер укучы белем ала. Так-то былай хәтта var тешендә мен укучыга один на один, укучы миңа гына бүтән сөйли. Но икенче яктан хәтта то, что скучно, күңелсез инде. Сөйләшергә кеше кирәм үзем класста утырам. Төрле кичке чаралар үтә инде, төрле кружоклар менә кич белән кичке якларда консультациялар үткәрәбез, имтиханга әзерләнәбез инде шул. Киләчәктә ике профессия уйлап торам, автомеханик или МЧС. Автомеханик мин ныграк яратам инде. Шул кешеләргә булышырга инде үземә интересно инде. 1982 елда төзелгән мәктәптә быел капиталь ремонт үтте. Хөкүмәт программасы ярдәмендә түбә, җылылык, су үткәргечләре алыштырылды, канализация ясалды, яңа ишек тәрәзәләр куелды. 82 елдан бирле мәктәпкә бер генә мәртәбәдә ремонт кирмәде. Текущий ремонты да, капиталь ремонты да булмады. Мәктәпнең алыштырылды, түбәсе, тәрәзәләре, ишекләре алыштырылды, идән җәелде өр-яңадан. Кабинетларга ишекләр алыштырылды, керә торган, чыга торган ишекләр алыштырылды. Фасадта ремонтланган, тик спортзалны ремонтларга акча җитмәгән. Бәлкем инде күпмедер финанс средстволары табып, спортзалның эчендә штукатуркалап, идәнен алыштырып бетерсәк, мәктәбебез өр-яңадан гел менә өр-яңа мәктәп булып функцияларын үтәвен, эшләвен дәвам итәр иде дигән өметтә калам. Китапханә, мәдәният йорты, җирле үзидарә һәм балалар бакчасы да шушы бинада урнашкан. Ремонттан соң бүлмәләр җылынды, эшләве дә күңелле ди биредә хезмәт куючылар. Аерым бер бүлмәдә безнең хәзер жуыну һәм тышка чыгу бүлмәсе, унитазлар куелды. Без шуның өчен бик сөенәбез. Һәм инде безнең бөтен бүлмәләребез шу хәтле быелгы елны җылы яктырып китте. Баланың китапханәсе инде мәктәпнеке белән авыл китапханәсе бергә. Быел менә шундый матур якты бинада эшлибез, шул хәтле рәхәт, җылы, күңелле эшкә килүе дә рәхәт. Элек инде башта әле салкынчарак иде. Хәзер инде менә балалар да яратып йөриләр китапханәгә, авыл яшьләре дә. Территорияда төзекләндерү эшләре калган әле. Анысы зур финанс чыгымнары таләп итми. Язга чыгу белән территорияны гөлбакча итәрләр. Спортзалны ремонтлар өчен ярдәм кирәк булачак. Римма Авзалова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Район мәктәпләрендә 2500-дән артык бала укый, шуларның 82% өстәмә белем ала. Өстәмә белем дигәндә балаларның дәресләрдән соң мәктәптән тыш шөгыльләнүе күздә тотыла. Төрле түгәрәкләрдә шөгыльләнеп, укучылар белемнәрен ныгыта, кул эшләренә өйрәнә. Узган атнада өстәмә белем бирү буенча киңәшмә узды. Сүз түгәрәкләрнең эшчәнлеге белем бирүнең сыйфаты турында барды. Балалар сәнгать мәктәбендә 7 бүлектә 372 бала шөгыльләнә. Спорт мәктәбенә 474 бала йөри. Мәктәптән тыш эшләр үзәгендә 7 юнәлештә 259 бала шөгыльләнә. Район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль-мәдәни мәсьәләләр буенча урынбасары Марина Бәдретдинова түгәрәкләрнең балаларны күпләп җыя алмавына һәм укучыларның даими шөгыльләнмәвенә борчыла.
Мәктәп директорларыбыз, тәрбия заучыларыбыз, алар көндәлек безнең балалар белән көннең яртысыннан артыгын мәктәптә үтәләр. Алар белән birlikte шуңа менә бу юнәлештә һәр кайсыбыз, монда инде мәктәп кенә дип әйтмим, менә сәнгать мәктәбе дә, спорт мәктәбе һәр кайсыбыз безнең шулай мәктәптән тыш эшләр үзәге бар. Менә шулай бергә тотынып, бер-беребезне аңлап, менә шушында без инде мотор итеп системалы эш эшләргә тиешбез. Моннан тыш мәдәният бүлегендә махсус берләшмәләр, мәктәпләрдә айрым фәннәрне тирәнтен өйрәнүгә нигезләнгән түгәрәкләр эшли. Сайлап алу мөмкинлеге зур. Кайсы да булса юнәлештә балаларның аз булуына гаҗәпләнергә дә кирәкмидер бәлки. Бала үзе өчен кызыклы өлкәне сайлый. Кемдер спортка гашык, кайберәүләр сәнгатьне үз итә. Безнең үзәктә инде 8 түгәрәк эшли. Бүгенге көндә инде безнең 207 бала йөри. Бу елны инде без экскурсия ясадык. Төп үзәк мәктәпләр килделәр, безнең Тукай мәктәбе, лицей, гимназия балалар килде. Һәм шул экскурсия вакытында балалар безнең эшчәнлекне күрделәр һәм түгәрәкләргә язылдылар. Бик кызык йөриләр. Өстәмә белем алу балалардан гына түгел, әти-әниләрдән дә тора. Чөнки кичкенә балаларны уку йортына илтеп куярга, барып алырга кирәк. Һәр әти-әнинең дә моңа мөмкинлеге, вакыты булмаска мөмкин. Дәресләрдән тыш өстәмә шөгыльләнүче балаларның нәтиҗәләре куанырлык. Спортта, сәнгать өлкәсендә егет-кызлар җиңүләре белән сөендерә. Җиңүләр саны да арта. Бүгенге көндә безнең спорт мәктәбендә 20 стазыбыз эшләп килә. 20 стаз инде безнең 11 спорт төрен алып бара. Һәрбер спорт төрендә дисәк тә безнең уңышларыбыз бар. Дөнья күләм, Европа күләм, Россия күләм, Татарстан күләм уңышларыбыз бар. Бу инде балаларның шөгыльләнүеннән һәм инде тренерларның оста булуыннан һәм төрле кызыклы методлар белән балаларны өйрәтүеннән килеп чыга. Марина Бәдретдинова өстәмә белем алуга күбрәк баланы җәлеп итәргә чакырды. Моңа өстәмә эш итеп карамыйча, төрле ведомстволар белән кулга-кул тотынып эшләргә тәкъдим итте. Мөнира Арсланова, Римма Авзалова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Бу көннәрдә фән бәйгеләренең муниципаль этабы бара. Кайбер фәннәрдән балалар белемнәрен гамәлдә кулланып күрсәтә. Тормыш иминлеге нигезләре фәне буенча бәйге 2 этапта үтте. Фән бәйгесендә 7нче сыйныфтан 11нче класска кадәр укучылар белемнәрен сынады. Олимпиадада барлыгы мөслим һәм авыл мәктәпләреннән 152 укучы катнашты. Олимпиада 2 этапта узды. Укучылар беренче көнне теория, икенче көнне практика тапшырды. Кыз балалар күбрәк катнаша. Үзегез дә күрсәгез, кызлар күбрәк безнең. Кызларга да ошый, автоматта сүтеп җыялар алар. Бүтән әйберне дә бик егетләрдән калышмыйлар дип әйтәсе килә, даже кайбер әйбердән инде яхшырак та эшлиләр. Төрле мәктәпләрдән инде кирәкле булган әйберләрне алып кайттык. Анда Озака, Аладдин һәм менә Александр Маноль. Шуны алып кайттык та шулар белән эшли башладык, клинический смет һәм башка эшләрне. Аннан соң пожарный санчастька барып килдек. Теория өлешен 3нче сыйныфтан алып 11нче сыйныф укучылары тапшырды. 107 бала үзләренең белемнәрен сынады, шул ук вакытта тәҗрибә туплады дияргә дә буладыр. Практик турда 45 укучы катнашты. Алар тактик полосаны уздылар, шул исәптән төеннәрне бәйләү, туристик рюкзак җыю, янгын чыганагын сөндерү һәм дошманның ут ноктасын югайту, гранат ыргыту, пешкән һәм аңсыз хәлдә булган зыян күрүчегә беренче ярдәм күрсәтү буенча үз осталыкларын күрсәттеләр. Чынлап та менә бу станцияларга куелган таләпләрдә балаларның тормышка әзерме юкмы икәнне күренеп тора. Без инде балалар өчен сөенеп торабыз, менә кайсы булдыралар без аларга сөенеп балаларыбызны куябыз инде. Олимпиаданың йомгаклау этабы Казанда узачак. Райондашларыбызга уңышлар теләп калабыз. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Мөстәкыйль балалар, Мөслим лицей укучылары шул исемдәге акцияга чыкты. Бөтен дөнья спидка каршы көрәш көне уңаеннан укучылар райондашларыбызга ал тасмалар таратты. Лицейлылар хәйрия ярминкәсендә дә катнашты. Ярминкәдән кергән акча шушы мәктәптә белем алучы инвалид балаларга тапшырылды. 4 декабрьдә билгесез солдат көне билгеләп үтелде. Әлеге датаның тарихы һәм билгесез солдат көненә багышланган чара турында алдагы сюжетта. Россия тарихында бу яңа дата. Сугыш хәрәкәтләрендә һәлак булган, ләкин шул ук вакытта исемнәре билгесез калган Совет һәм Россия сугышчыларының сугышчан һәм үлемсез батырлыкларын хәтерләүне мәңгеләштерү көне бу. Бөек җиңүнең таңы безнең өчен бик кадерле булды. Чөнки бөек ватан сугышы кирмәгән гаилә шакыман капка калмады.
Билгесез солдат каберенә куелган плитәгә исемең синең билгесез, батырлыгың мәңгелек дигән сүзләр язылган. Чыннан да, солдат батырлыгы бер кайчан да онытылмас. Һәр егет үзенең илен сакларга тиеш. Шуның өчен безнең мәктәбебездә, лицейда төрле чаралар үтә, класс сәгатьләре, тематик дәресләр. Без бәләкәй чактан ук үзебезнең илебезне сакларга тиеш һәм ул безнең бурычыбыз. Район мәктәпләре дә бу датага алдан хәзерлек күргән. Хәрби комиссар барлык мәктәпләрдә дә булып, укучылар белән очрашты. Әлеге көнгә бәйле видеороликлар каралды. Юнармия хәрәкәте активисты буларак без төрле чараларда катнашабыз. Ватан саклау һәрбер егетнең изге бурычы булып тора. Һәм без аны изге намус белән үтәргә тиеш. Билгесез солдат көне ул сугышларда һәлак булганнарны искә алу һәм хөрмәтләү генә түгел, хәбәрсез югалганнарның барысын берләштерү көне дә. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Декабрь күңелле мәшәкатьләре белән кадерле, күңелле мизгелләрне бәхетсезлек очраклары бузмасын. Моның өчен иминлекне тәэмин итү кирәк. Гадәттән тыш хәлләр һәм юл хәрәкәте иминлеге буенча комиссияларның берләштерелгән утырышында сүз шул хакта барды. Республикада ел башыннан янгыннарда 121 кеше һәлак булган, шуларның 3-се балалар. Районда 16 янгын очрагы теркәлгән. Бәхеткә зыян күрүчеләр юк. Янгыннарны кисәтү өчен янгын турында хәбәр итү җайланмалары куярга тәкъдим ителә. Бала-чагаларны үзләренә өйдә калдырмаска, аларга аерым игътибар бирергә, инде әлбәттә олы яшьтәге әби-бабайларны һәрчак күздә тотарга, аларны инде сәламәтләрен тәэмин итәргә. Яңа ел бәйрәмнәре чорында янгыннар саны арта. Янгыннарны кисәтү өчен белгечләр сыйфатлы төзек гирляндалар кулланырга киңәш итә. Фейерверк шартлаткычларны махсус билгеләнгән мәйданчыкта гына шартлатырга ярый. Быел әлеге мәйданчык ипподром территориясеннән бүленде. Төрле салютлар белән кулланылганда, әлбәттә беренче чиратта бала-чаганы игътибарсыз калдырмаска, салют фейерверкларны специализированный кибетләрдә генә алырга һәм дә инде аларның декларация пожарной безопасности дип атала, яки сертификатын беренче чиратта тикшереп, карап алырга кирәк. МЧС хезмәткәрләре балаларны сулыклар янына җибәрмәскә киңәш итә. Без урыны белән юка. Балалар үз иткән карьер тавуда иминлек ягыннан ышанычлы түгел ди белгечләр. Бу эшне чыгу әле бүгенге көндә дә безнең катгый тыела. Балыкчыларга тоже әйтеп китәсем килә. Көндә безнең рейдлар үткәрелә районда безнең. И шулай әйтеп китәсем килә, ата-аналарга да тоже бу вакытта балаларыгызга уяу булуын, сулыклар өстенә төшмәсеннәр, су буенда уйнамасыннар бала-чагалар. Киңәшмәдә юл хәрәкәте иминлеге темасы да игътибардан читтә калмады. Ел башыннан 15 юл транспорт һәлакәтендә 17 райондашыбыз зыян күргән, 5 кеше һәлак булган. Кискен мәсәлән берсе эшкә килеш урынларына утырмасыннар иде. Бу һәлакәткә китеп чыгара. Бары күптән түгел 21 октябрьдә исереккә форма иткән ик. Икотны үтмәде. Тагын эшкә килеш урынларына утырып Шуванка Мөслим юлында журасына капканды. Менә һәр көндә пассажир һәм үзе төрле тәнҗәрәхәтләр алып больницалар. Шул ук вакытта ялган аракы белән агулану очраклары да юк түгел. Быел 4 райондашыбыз ялган аракы белән агуланып үлгән. Римма Авзалова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Теманы дәвам итеп, оешма предприятиелар күп фатирлы йортлар янында машина кую урыннары, яшел зоналар халыкка уңайлы булсын өчен эшләнә. Моны аңлап бетермәүчеләр дә бар. Машиналарын парковкага куймыйча, тәртип бозучылар ЮХИДИ белән берлектә узган рейд вакытында ачыкланды. Рейдтан коллегаларыбыз әзерләгән репортаж. Кайбер шоферлар үзләренә кайда җайлы, ничек җайлы, шунда парковка ясарга гадәтләнде. Намуссыз машина йөртүчеләр башкаларның хезмәтен аяк астынан сулап таптаганын һич кенә дә аңларга теләми. Фатирлы йортларында бөтенсендә дә инде стоянкалар булдырылды. Но аңа карамастан безнең машина йөртүчеләр команда үләнгә туктыйлар машиналары белән. Проездларда машиналарын калдыралар. Без рейдка чыкканда да машиналарын газонга куйган шактый шоферга юлыктык. Кайберәүләре әлегенә килеп туктадым дип акланса, икенчеләре аклануны кирәк дип тапмады. Кыш көне үлән тапталмый дисәләр дә, үз көенә йөргән мондый шоферлар җәй көне дә бу гадәтләрен дәвам итәчәк бит. Инде машинаны үләнгә куйган кешеләргә килсәк, аларга КУАП РТның 3-17 статьясы белән 2000 штраф каралган. Бу статьяда безнең предупреждение да юк. Шуңа штрафы бик күп,
шуңа сакланырга кирәк, стенка машинаны куярга кирәк. Түләнгән штрафлар муниципаль бюджет фондына керәчәк. Газоннардан тыш машиналарны балалар һәм спорт мәйданчыкларында, йортлар янындагы хуҗалык территорияларында, яшеллек булган башка урыннарда парковкалауда тыела. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Яш инспекторлар үсе Имин Көпшәк бәйгесенең зона турында мөслимлеләр 3нче урынны алды. Мөслим урта мәктәбенең яш инспекторларын районның ЮХИДИ җитәкчесе Айнур Хайретдинов тәбрикләде. Мөслим урта мәктәбе укучылары бу ярышларда елда катнашып, елда призлы урыннар яулый. Балалар бу бәйгедә 6 төрле ярыш танцысы үттеләр. Укучыларның җиңүе безнең өчен дә көтелмәгән куаныч. Безнең дә җиңүебез ул ди остазлары. Безнең үткәрелгән бәйгеләрдә бик теләп катнашалар инде. Бу бәйгеләр безнең елда үтә инде. Елда инде бүләкләре дә бар, кызыксындыру чаралары да бик күләмле, яхшы бүләкләр. Шуңа күрә инде тырышырга, катнашырга. Мен бу конкурста беренче ел катнашам безопасный колесода. Мен аны ошады, мен үземнең теләгем белән монда катнаштым. Монда мин әзерләндем, ПТДлар экзаменнарын эшләп, медицинаны ятлап, үзем эшли торган әйберләрне эшләп, бөтен әйберне тырыштым һәм эшләдем. Җиңгән команда чынлапта алар белән горурланабыз. Һәм инде аларны чын күңелдән, класс күңелдән котлыйбыз. Мәктәпнең 5нче сыйныфы укучысы Илгиз Вәлиев шәхси беренчелектә 36 катнашучы арасында юл хәрәкәте иминлеге белгечләре ярышында 3нче урынга лаек булды. Инспекторлар отряды җитәкчесе Илмир Айгилдин һәм Илгиз Вәлиев Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы, юл хәрәкәте иминлеге дәүләт бюджет учреждениесе һәм республика ЮХИДИ идарәсенең дипломы, кыйммәтле сертификатлар белән бүләкләнде. Җиңеп кайткачтан инде ул баланың куанышы, аның белән бергәләп бөтен гаилә белән куандык инде. Һәм инде бу бүләкне көтүе Илмир Мансурович качан кайта Казаннан бүләк дип аны көтүп хәлдән тайдык. Бөтен сөйләшү только шушы булды. Бу инде безнең беренче генә җиңүбез түгел. Һәр елны диярлек без инде беренче урыннан алып районыбызда һәм инде республика күләм ярышларда катнашабыз. Бу инде безнең горурлыгыбыз. Бу районда беренче булу һәм инде республикада мактаулы урыннар алу бу безнең районыбызның җиңүе дип ышанам. Команда әгъзаларына яктырткыч рюкзаклар, медальләр, кыйммәтле пакетлар тапшырылды. Моннан тыш Мөслим урта мәктәбе командасы бәйгенең район турында җиңгән өчен принтер һәм 47 мең сумлык күп функциялы җайланма белән бүләкләнде. Әлеге җайланма мәктәпнең яшь инспекторлар кабинетына урнаштырылачак. Лилия Шәймиева, Ойрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. 1 декабрьдән Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбе территориясендә рәсми төстә шугалак эшли башлады. Шугалакны ачу тантанасына 300дән артык кеше җыелган иде. Бу арада көннәр салкын торгач, шуучылар саны бераз кимеде диләр. Тимер аякларны прокатка да алырга була. Яшьлек спорт комплексы территориясендә дә шугалак ясалды. Анысы спорт түгәрәкләре, тренировкаларга йөрүче хоккейчылар өчен. Быел Мөслим Ирәге скверында да шугалак катырыла. Монда теләгән һәркемгә боздашу мөмкинлеге булачак. Бүгенге шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз, бездән аерылмагыз.